Akbarzdamdan Qozondagi fatirlarga ipoteka 3,9%dan boshlab, har kim uchun ham butun Chirg'oda. Ko'rgazmaning birinchi zali Buyuk Vatan so'g'ishidan so'ng Sovetlar Soyuzi giroyi ismin olgan yaqtashlarimizga bag'ishlana. Shularning birisi Qahramon Sobir Ahtamov. Ул Беларуси, Балтик буе илләре Германия территориясендә барган сугышларда катнаша. Дошманның берничә танкын шартлатып, фронтташларын саклап кала. Янәшәдә Шамил Рахматуллин портреты. Советлар Союзы герое 146-нчы артиллерия миномет полкы командиры була. Йөзләгән кешене Днепр елгасы аша кичү салып чыгара. Без ясаганда без аны изучать итәбез. Мин музейга барам, мин фотоархивны карыйм. Ул миңа кирәк. И минем энергетика кешегә бит тоже уже кеше күрә, әйтә. Советлар Союзы геройлары белән бергә республика үсешенә зур өлеш керткән җитәкчеләр, язучылар, сәнгать әһелләренең сурәтләре дә урын алган. Минтимер Шәймиев, Бакый Урманчы, Сара Садыйкова. Әлеге рәсемдә күренекле татар шагыйре Сибгат Хаким сурәтләнгән. Аны Башкортстанда туып үскән рәссам Раби Салахов иҗат итә. Хәзер алар белән һәркем таныша ала, кулга буяу, пумала алу мөмкинлеге булачак. Художникларына балларны җыеп, мастер-класс маслом анда, акварелем обязательно була. Безнең бөтен көндәр уже расписаны. Күргәзмәгә Татарстан һәм Башкортстанның 16 күренекле рәссамнарының эшләре куелган. Бу күргәзмәдә 60-тан артык рәсемнәр урын алган. Сентябрь буе казанларны һәм кунакларны көтеп калабыз. Күргәзмә 1 октябрьгә кадәр эшләячәк. Аннары картиналар белән Татарстан районнарында танышып булачак. Руслан Хусандинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.